Менә кадерле дуслар, сезнең исегездә микән Салават концертында элекке вакытта бер малай бар иде, теге Марсик дигән, әйме, кечкенә генә. Исегездәме? Теге сикереп итеп йөри. Менә шул малай үскән бит, бүгенге концертка килгән. Әйтегез әле, алкышлар белән каршы алабыз. Сезнең каршыгызда Раян Садриев. Бик зур рәхмәт. Язлар килгәч, сезгә яз турында, язгы мәхәббәт турында җырлыйсы килә. Язгы мәхәббәт. Менә инде нишәнче яз, каршылыймын бүгендә җир йөзенә килә һәр яз, килә минем күңелемә. Мине көтәм язлары килгән саен. Көтәм сине, көтәм сөйгәнем. Мине беләм язлары алып килә. Мәхәббәтнең серле төннәре. Yaz günündə güller şəşək atar, yaşarlar yazның sırrında. Kilsin idi bizge şın məhabbət, şuşu yazның sihri günündə. Minni көтәм язлары килгән саен. Көтәм сине, көтәм сөйгәнем. Мине беләм язлары алып килә. Мәхәббәтнең серле төннәре. Тукта дустым, синдә сизәсеңме? Җиргә тагын серле яз килә. Синдә шул язларны көтәсеңме? Мин сине язларда көтәм. Мине көтәм язлары килгән саен. Көтәм сине, көтәм сөйгәнем. Мине беләм язлары алып килә. Мәхәббәтнең серле төннәре. Мәхәббәтнең серле төннәре. Мәхәббәтнең серле төннәре. Бик зур рәхмәт.